Форумның пленар утырышы башланганчы, катнашучылар һәм кунаклар җыелган вакытны да татар хатын-кызлары бушка уздырмады. Гармонга кушылып, әнә шулай җырлап талдылар, теләгәне биеп тә җибәрде. Гомер буе сәүдә тармагында эшләгән Ульян өлкәсенең атказанган сәүдә хезмәткәре Васия ханым Мәликова лаяклы ялга чыккач Казаннан соң иң беренчеләрдән булып Сембер төбәгендә Ак Калфак оешмасына нигез сала. Соңрак 2016 елда мөселман хатын-кызлар берлеген оештыра. Ул үзенең дуслары, фикердәшләре белән ай сайын диярлек татар хатын-кызлары өчен төрле чаралар, очрашулар, төрле темага ел сайын форумнар үткәрә башлый. Форум ислам динен кабул итүнең 1100 еллык бәйрәме кысаларында узса да, бүгенге чараның темасы татар милли киеме, гаиләдәге дини һәм милли тәрбия, белем алу мәсьәләләрен яктыртуга багышланган иде. Аллаһы Тәгаләнең безгә адәм балаларына Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вәссәлам аша җиткергән беренче әмере укы. Аллаһының исеме белән укы дигән. Менә шул көннән башлап безгә гыйлем алу фарыз кылынды. Һәм дөньяви гыйлем, дини гыйлем икесе бергә барырга тиешләр. Безгә дөньяви гыйлемне аны 7 яшьтән башлап бирә башлыйлар инде. Ата-аналарда, мәктәпләрдә, советлар чорында дагы һәр мәктәпнең ишеге өстенә язылган иде, укырга. Шундый әмере бар иде. Ә менә дини гыйлем алу турында без әзрәк кенә соңга калдык. Шулай да гыйлем алу ул бер вакытта да соң түгел. Пәйгамбәрбез әйткән бишектән алып ләхеткә кадәр кеше гыйлем алырга тиеш. Хатын-кызлар алдында күтәрелгән чираттагы җитди тема ул татар милли киеме. Сер түгел, бүген мөселманча киенәм дип, байтак хатын-кызларыбыз безнең әбиләребез гасырлар буе киеп йөргән киемнәрне инкар итеп, эссе климатта яшәүче көнчыгыш халыклар киемнәреннән йөри бит. Хиджаб носили до мусульманское время, до христианское время, до иудейское время. Откуда это пошло, дорогие мои? Потому что на юге очень жарко. Женщина всегда хотела быть красивой. Она сохраняла таким образом свою кожу. Мы, татары, жили в других условиях жизни. И одежда наша отличается. Она также многослойна, она также прикрыта. А также обязательное ношение платка. Обязательно, в Коране сказано, что обязательно закрыть голову и грудь. Наши женщины, воспитанные бабушками нашими, которые были закрыты, но носили совершенно другую одежду. И они более сохраняли нашу татарскую национальную одежду. Бүген шәһәрнең елга портында узучы зур җыенга өлкәнең төрле авыл шәһәрләреннән дә вәкилләр чакырыла. Чөнки хатын-кызлар хәрәкәте 6 ел эчендә Ульян шәһәрендә генә түгел, районнарда да шактый гына күтәрелеш алды. Анда да байтак зур эшчәнлек алып барыла. Женский форум үткәрдек апрель айында. 180 кеше булды. Бик күп кешеләр, кунаклар күп килде. Җәмигъ мәчетендә лагерь ясадык. Müslüman балаларына 45 кеше булды. 2 атна içinde балалар даже укый башладылар. Шундый менә ишенә кирип киткәч, ул мәгънәне безнең балаларыбыз гади гына мәктәп балалары бит инде ул. 9дан 14 яшькә хәтлек. Сирәк әзрәк 7 яшьтән дә булды инде. Форумның икенче бүлеге елдагыча Идел елгасы буйлап эшмәкәр Марат Якупов бүләк иткән теплоходта дәвам итте. Монда инде кунакларга үзеңне кызыксындырган сорауны биреп, тулы җавап алырга да, дуслар белән якыннан аралашырга да, җырлап күңел ачарга да мөмкинлек җитәрлек. Без бик күп мәгълүматлар белдек. Бу ел халык күбрәк тә, елдагы караганда күбрәк тә җыелды. Ни өчен дисәгез, беренчедән алар инде авырулардан соң теге бу сусаганнар очрашуга. Без бит мөселман хатын-кызлар союзы дини дөньяви мәсьәләләрне бергәләп алып барабыз. Олылар арасында. Без беренчедән ислам динен кабул итүне 1100 елга багышлап үткәрсәк тә, икенче өлешендә без хатын-кызларга кагылышлы мәсьәләләрне алдык. Киемнәр турында алдык. Хәзер киемнәр турында күп спорлар чыга. Бик кызыксынучылар булды. Семберләрнең бүгенге җыенына кунакка күрше Чувашиядән дә вәкилләр чакырыла. Бу зур эш ул, кирәк эш ул. Һәр вакытта да класста гына утырып сөйләшү, берни түгел, ә бергәләп чыгып, бу менә пароходта да мотор үткәрүегез. Ул тәэсирле кешенең өмер буена кала. Ул бит кеше бер эш белән генә барырга тиеш түгел. Берсәк ялда итеп алырга кирәк. Бу ял итүнең бер мөнәсәбе. Эш белән дә, ял итүдә икесен бергә оештырып үтсә, Алла саулыгыгызны биреп, тагы да шулай матур гына тормышларда бергәләп алып барырга язсын.
Форумда киләсе елга эш планында каралды. Анда дин белгечләре, галимнәр белән очрашулар, фәнни-гамәли конференциялар уздыру, мәчетләр каршында якшәмбе мәктәпләре ачу кебек чаралар планлаштырылган. Ульяновскидан Рамис Сафин, Татарлар.